Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Эльмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада район ветераннары өчен Сабантуй гөрләп узды. Район җитәкчесе катнашында күчмә киңәшмә булып узды. Маяк газетасына язылу дәвам итә. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында тулырак мәгълүмат биреп үтәбез. Район үсеше өчен фидакар хезмәт куйган данлыклы хезмәткәрләр, легенда ветераннар бүген олы хөрмәткә лаек. Хәзерге бүген өчен алар көчле рухлы, бетмәс энергияле, һәр яклап зур талант иясе буларак билгеле. Районыбыз җирлегендә бары алар өчен генә күркәм бәйрәм Сабантуй булып узды. Җырның үз Сабантуе, аерма нәрсәдә соң, аерма аның эштәлегендә. Үчәлле авылы җирлегендә үткән Сабантуй өлкән буын милләттәшләр өчен, аксакалларыбыз һәм ак әбиләребез өчен оештырылды. Биредә районның иң актив, хезмәт сөючән, милләтпәрвәр шәхесләре, авыл җирлеге рәисләре, җитәкчеләр җыйналган иде. Зур рәхмәт, бик матур итеп каршы алдыгыз. Ефектив белән бу бик зур эш. Булар бик нык әзерләнделәр инде. Әзерләнделәр. Мен шушы ипине биретим килә. Нурлабый килә. Бу Сабантуена без бик әзерләнеп киләбез. Һәр елны бер авылда үтә ул. Сабантуе һәр бер авылның ветераннары, авыл башлыклары, активлары җыелышып, әзерләнеп, матур итеп шушы Сабантуен үткәрәләр. Алар менән матур итеп шушлай җырлап, биеп, милли ризыклар белән каршы алалар ветераннарны. Уеннар әзерлиләр матур итеп, өстәлләр әзерлиләр сыгылып тора. Үзебезнең ветераннар советы рәисләре барсы да катнаша бу өстәлне әзерләүдә. Бу традиция инде безнең хәзер 10 ел бара. Һәм бездә аннары да дәвам итәр дип ышанабыз инде. Бәйрәмдә барлыгы 200 кеше катнашты. Чараны ачып җибәрү өчен сүз йола буенча авылның имамы Рәис хәзрәткә бирелде. Ул бәйрәмне башларга үзенең хәйр-фатихасын бирде. Я Раббим Аллаһым, безнең башка сорау затыбыз юк. Синнән генә сорыйбыз, сиңа генә тәвәккәл кылабыз. Я Раббим Аллаһым, без синең зәгыйф кулларың гына. Синнән башка без берәй дә эшли алмабыз. Һәм бөтен эшендә үзеңә тәвәккәллибез. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин барлык ветераннарны милли бәйрәм белән тәбрикләде. Сезнең белән очрашкач, аралашкач, тагын да яхшы эшлисе килә. Киңәшләрегез өчен, булганыгыз өчен зур рәхмәт диде җитәкче. Һәрберсенең эше бар, шуларны төзүдә, уңышларга җиткергәндә сезнең һәрберсенең эшегез бар. Рәхмәт сезгә. Районның үсешенә, казанышына, культурасына, икътисадына зур өлеш керткән ветераннарга районның 90 еллык уңаеннан әзерләнгән медальләр һәм бүләкләр тапшырылды. Күрше авылда яшәүче чуаш халкы да мондый чарага битараф калмады. Алар милли киемнәрдән үзләренең дәртле җыр биюләрен тәкъдим иттеләр. Алга таба ветераннар төрле бәйгеләрдә көч сынашты, җырлап биеп күңел ачты. Безнең районда 330 чуаш яши. Шушындагы халык белән без дус, тату яшәдек. Менә 90 ел бәйрәм итеп киттек. 90 ел буе без бернинди тавышыр нисез, шушы халык белән бер дәм булып, бер семья булып яшәдек. Бүгенге көндә дә яшибез. Һәр вакыт коллектив белән һәрбер бөтен бәйрәмнәрне алар белән берлектә үткәреп барабыз. Аларга да бик зур рәхмәт миннән. Бергә тагын да шулай яшәргә насыйп булсын. Мондый Сабантуйны үткәрү ел сайын бер авылга күчә бара икән. Ветераннар Сабантуйын оештыру эстафетасы Әгерҗе авылына тапшырылды. Шулай да киләсе елга матур итеп безнең авыл җирлегендә чыгарасызсын. Бәйрәм бәсез барыгызга. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин җитәкчеләр белән берлектә балалар бакчаларында бара торган төзелеш эшләре белән танышып узды. Алга таба күчмә киңәшмә хакында тулырак мәгълүмат биреп үтәбез. 9-нчы балалар бакчасында үткәрелгән киңәшмәдә район башлыгы, башкарма комитет җитәкчеләре, мәгариф идарәсе начальнигы, ремонт эшләрен алып баручы белгечләр катнашты. Республика программасы буенча алып барыла торган төзекләндерү эшләренә килгәндә, биредә инде тәрәзәләр, ишек, җылылык трубалары алыштырылган, тиз арада идән җәю эшләрен бетерү күздә тотыла.
Ремонт эшләре 2 этапта башкарылачак дип белдерде бакча мөдире Альбина Синагатова. На сегодняшний день ведутся работы. Это капитальный ремонт канализации, отопление, полностью переоборудована кухня, капитальный ремонт кухни, прачки и заменены входные двери. И мы надеемся, что нам еще окажет помощь Татнефть, мы дополнительные денежки ожидаем. И, надеюсь, продолжим капитальный ремонт. Но у нас еще продолжится ремонт на следующий год, то есть на 2022 год. Наш капитальный ремонт проходит в 2 этапа, то есть остальные виды работ будут произведены на следующий год. План нигезендә төзекләндерү чаралары киләсе елда да дәвам итәчәк. Алга таба киңәшмә 16-нчы балалар бакчасында дәвам итте. Биредә дә шактый зур күләмдә эш башкарылган. Балалар бакчасы мөдире Лилия Гәрәйшина ремонт төркеменең эшеннән бик канәгать булуын белдерде. Намуслы итеп, зур тырышлык белән башкарып чыгалар, диде ул. Я очень благодарна. Огромное хочу сказать спасибо нашей администрации Знаковского муниципального района, Марселю Зуфаровичу, Айдару Халяфеттиновичу, то, что они помогли, что мы в этот год вошли, в этот наш детский сад, 9-й садик и 16-й, в капитальный ремонт детского сада. Конечно, мы начали с марта уже месяца капитальный ремонт, блоками, но теперь пока временно закрылись, без детей работаем. Огромное спасибо хочется организации «Простор», то, что они у нас работают. Ребята очень дружные, ответственные, очень хорошо работают, без задержек, качественно. Нам эта работа нравится. Ну и девочки мои пока здесь находятся, некоторые, которые в отпуске, некоторые здесь работают, поддерживают, красят, белят. Мы надеемся, что мы встретим наших детишек и родителей в светлом, красивом детском саду. Район башлыгы балаларны кабул итә башлау өчен ремонт эшләрен сыйфатлы итеп башкарып чыгарга кирәк дип белдерде. Яшьләр көне җәйнең якты, матур, көтеп алынган бәйрәмнәренең берсе. 26 июнь көнне шәһәребезнең Шифа сәүдә үзәге каршындагы мәйданда яшьләр көне узачак. Көндезге сәгать 11-дә башланып китүче чарада балалар аттракционнары эшләячәк, аниматорлар белән төрле уеннар оештырылачак. Шулай ук Краскалар фестивале, Азнакай сандугачы конкурсының гала-концерты һәм аңа нәтиҗә ясап җиңүчеләрне бүләкләүдә булачак. Кичке сәгать 6-дан соң фокусник, иллюзионист чыгышы һәм супер дискотека көтә. Бәйрәмгә рәхим итегез. Маяк газетасына язылу дәвам итә. Азнакай санаториясына юллама газетага язылучылар арасында уйнатылачак. Моның өчен агымдагы 2021 елның 2нче ярты еллыгына маякка язылу квитанциясын редакциягә алып килү генә кирәк. Һәм инде әлбәттә 30 июньне сабыр гына көтәргә. Бу көнне җиңүче билгеләнәчәк. Хөрмәтле райондашларыбыз, мондый мөмкинлектән файдаланып калу өчен Маяк газетасына язылырга ашыгыгыз. Азнакай санаториясы районда гына түгел, читтә дә билгеле булган ял итү, шифа алу һәм сәламәтлекне ныгыту буенча иң яхшы санаторияларның берсе ул. Мөмкинлекне кулдан ышкындырмагыз. Мәктәп еллары һәркемнең күңелендә иң истәлекле, иң бәхетле, иң кадерле еллар булып истә кала. Азнакай шәһәре һәм районы мәктәпләренең чыгарылыш сыйныф укучылары бүген мәктәп белән саубуллашып, олы юлга аяк басалар. Чыгарылыш кичәләре турындагы репортажны сез безнең эфир аша дүшәмбе көнне карый аласыз. Сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз шулар иде. Бүгенгә тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.